Түбән Камада татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен үзәк китапханәдә курслар эшли башлады. Укулар 24 дәрескә исәпләнгән. Беренче төркем китапханәчеләрдән оеша. Программа телне башлап өйрәнүчеләр өчен каралган, аңа теләге булган һәркем кушыла ала. Теманы Гөлия Нигъмәтуллина дәвам итә. Сезнең ручкагыз, аларның ручкалары. Укытучының сөйләмен алар йотлыгып тыңлый, кагыйдәләрне кәгазьгә теркиләр. Парт артында рус китапханәчеләре теләгебез татар телендә аралашырга өйрәнү ди алар. Тырышлыклары күренә, өй эшенә җитди караганнар. Мин дә китапханәче. Син кайдан? Мин Түбән Камадан. Син? В Татарстане живем, нам татарский язык нужен, поэтому я думаю, это всем нужно татарский язык изучать. Китап укучыларның күбесе татар телендә исәнләшеп керәләр һәм дә инде хәл әхвәл сорашалар. Аларга җавап бирергә кирәк. Бу инде безнең эш хезмәтебез өчен кирәк һәм алар бик теләп әлеге проектта катнашалар. Инде Түбән Камалылар менә безгә шалтыраталар хәзер. Алар инде үзләре теләк белдерә. Менә без үзебез татар станда яшәп, шушы телне белмәгәнгә һич тә ялабыз һәм дә инде шушы дәресләргә йөреп үзебезнең телебезне камилләштеребез дип гән фикердә калалар һәм язылалар. Курсларны Түбән Каманың берләштерелгән китапханәләр системасы оештыра. Укытучыны читтән эзлисе булмый. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәнең үз хезмәткәре Гөлнара Хәйруллина эш стажы 23 ел, курс 24 дәрескә исәпләнгән. Татар теленә онлайн дәресләрдә дә өйрәнеп була. Үзәк китапханәнең Instagram шилтәрендә Татар Time дигән проект старт ала. Укулар айга 2 тапкыр үтәчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.